Шушы көннәрдә Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясы концертлар залында Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты, халкыбызның яраткан җырчысы Хәмдүнә Тимергалиеваны искә алдылар. Ул милли эстраданы үстерүгә зур өлеш керткән, кабатланмас иҗади мирас калдырган җырчы. Искә алу чарасыннан чираттагы язма. Җомга дип аталган искә алу кичәсе 24 май җомга көн кич белән артистның туган көнендә оештырылды һәм ул 3 сәгатьтән артык дәвам итте. Иҗатчының иҗаты үзен һәр вакытта узып яшәргә тиеш. Шул чагында гына иҗатчы ул булган булып чыга. Безнең Хәмдүнә турында булганнарының булганы дип әйтеп була, чөнки аның иҗаты бүген дә яши. Аны без бүген сәхнәдә дә күзәтәбез, һәм сез бүген күрерсез, һәрбер җырчы аның бер генә булса да җырын җырлап үз репертуарына ала. Инде бу халыкның мәхәббәте турында сөйли. Күпме композиторлар килгән, күпме шагыйрьләр килгән, шагыйрәләр килгән. Әлбәттә, Хәмдүнә апа безнең сагынып яши торган бер легендар шәхесләребезнең берсе. Хәмдүнә Сәйдгали кызы Тимергалиева 1949 елның 24 майында Башкортстанның Борай районы Котлыяр авылында туа. Стәрлетамак мәдәни агарту училищесының хор дирижерлык бүлеген тәмамлый. Зур профессиональ сәхнәгә чыкканчы үзешчән сәнгатьтә катнаша. Башкортстанның Борай мәдәният сараенда Тәтешле районында мәктәптә җыр укытучысы булып эшли. 1976 елда Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясына эшкә килә. Җырчының иҗат юлы сәнгать осталары Илһам Шакиров, Габдулла Рахимкулов, Эмиль Җәләлетдинов җитәкчелегендәге концерт группаларында башлана һәм гомеренең соңгы көннәренә кадәр сайлап алган юлына тугры булып кала. Ул берничә язмышка җитәрлек иҗат байлыгы калдырып дөньядан китеп барды. Ул бик уңышлы эшләде, авыр эшләде, җиңеп эшләде, батыр эшләде, җигелеп эшләде һәм үзен татар җырының бренды булырлык югарлыкка ул үзен үзе күтәрде. Хәмдүнә Тимергалиева татар халык җыр сәнгатенең, татар һәм башкорт композиторларының, шагыйрьләренең иң яхшы иҗат үрнәкләрен пропагандалый һәм халык арасында популярлаштыра. Җырчы башкаруындагы җырлар татар җыр сәнгатенең алтын фондына керде. Мен композитор буларак Хәмдүнә апа белән азакы еллардан бик күп җырлар иҗат иттек. Ул үзенең иҗаты белән, үзенең җырлары, үзенең моңнары белән гомерлеккә эз салып калдырды. Без аның белән рәхәтләнеп бергә эшләдек. Чөнки без китап барлыкка китердек. Менә кызганычлы шул китап чыккан көнне Хәмдүнә апа бакыйлыкка күчте. Китапны кулына ала алмады. Ләкин ул китапны ничек булып чыгасын, нәрсә буласын күрде. Ул нык нечкә күңелле. Менә шын мәгънәсендә олы җанлы, легендар шәхес иде. Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Хәмдүнә Тимергалиева 2020 елның 14 сентябрендә вафат була. Казан шәһәренең Курган зиратында җирләнә. Фәннур Хәсәнов, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.